Внимание! Чаңгы ярышларында бер меңнән артык кеше катнашты. Арада гаиләләре белән килүчеләр дә бар. Ирле-хатынлы Гыйльфановлар әлеге спорт төренә мәхәббәтне балаларында да тәрбияли. Мин чаңгыда инде мәктәптән бик яратып йөрим. Мәктәп вакытыннан ук йөрибез. Болай көн атна саен тырышабыз чыгарга, балалар белән дә, менә семья белән дә. Бик яратам лыжда чыгарга. Үзебезнең эштән күп йөрим инде мин, эштә дә күп йөрергә туры килә. Бүген спорт сөючеләр өчен бәйрәм. Балалар, учреждениеләр, организация, предприятиеләр катнаша. Бөтенесенең кәефләре әйбәт. Катнашу өчен яшь чикләве юк, ул көнне чаңгыга мәктәп укучылары, спорт ветераннары басты. Богдашкино авылыннан килгән Виктор Даркинга 9 яшь, һәр ярышта җиңүче ул. Сигез медале, мактау кәгазьләре, кубок та бар. Бу юлы да Виктор үз яшьтәшләре арасында беренчелекне бирмәде. Яшь чаңгычыга әтисе дә теләктәшлек итә. Бер ярышларны да калдырмый, һәрвакыт шөгыльләнә. Мин биш яшьтән чаңгыда. Һәм бу спорт төре миңа ошый. Сәламәтлегем өчен шөгыльләнәм. Чаңгы юлының озынлыгы катнашучыларның яшенә карап, 250-500 метрдан алып, бер, ике, өч, биш километрга кадәр. Барлыгы 20 заезд. Вип-узышуда район җитәкчелеге дә катнашты. Йөгерергә әзерлек булмаса, читенрәк, шулай да инде егетләрдән калмаска тырыштым. Шул яхшырак вакыт белән дистанцияне үтеп, финишка килеп җитәргә инде тырыштым. Нәтиҗәләр буенча һәр яшь төркемендә беренче, икенче, өченче урыннар билгеләнде. Җиңүчеләргә яшьләр эшләре һәм спорт бүлегенә мактау кәгазьләре, бүләкләр бирелде. Шулай ук биредә ГТО нормаларын тапшырган мәгариф учреждениеләре, предприятие һәм оешмалар җитәкчеләре дә мактау кәгазьләре белән билгеләнеп үтелде.